Эфирден алқылар вақты, студияда Алсын Нұриева, исәнмісіз? Бүгінгі шарылышының төп темалары. Кукуруз урып, силос салалар. Азнақай қырларында урып жию ішлері толы қуәтіне бара. Бүгінгі күнде уборка зерновойлар бітті, қалды технический культура, лен масличный, конопля и силос, уборка кукуруза. Көп фатирлы йортларның бірсінде бәлі, подвал тұрбаларынан суаға. Әлігі йортның подвалында июнь айынан бірлі су ағып ята. Йортта яшәүшілерінің әйтуінше, идарәші ұйышмаға берілген ғаризаларының шуты юқ. Әнизақның шешіліші хаман бір орында тұра. Ярдәм сұрап олар біздің телекомпанияға да мөрәжәғат еттілер. Премиялар тапшыру һәм өр-яңа спектакль. Әлмәт Татар дәүләт драма театры үзенең 80-нче иҗат сезонын ачты. Шатлык белән инде каршы алабыз шушы премьера көннәрен һәм театрдан инде яңа уйлар белән, яңа шундый фикерләр белән вдохновиться итеп инде кайтып китәбез. Азнақай районы қырларында урып жию эшләре тулы куәтенә бара. Бу көннәрдә хуҗалыкларда кукуруз урып, силос салалар. Басу қырларда безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Табигать шартлары яхшыру белән басу кырларда эшләрдә алга китте. Игенчеләр көн-төн басуда тырыш хезмәт куя. Шундый фидакар хезмәткәрләрнең берсе Федор Османдияров. Союз агро хуҗалыгында инде 2003 елдан бирле эшли. Бүген ул кукуруз уруда бар көчен бирә. Бу команданы алдым 16 елда. Шуны командашлыйм булды. Уңышлар әйбәт. Быел тем более яңалар булды. Кичкене чәчүдә йөрим. Нахар кукуруз сөргә чыгам. Союз агро җәмгыятенең кукуруз басулары 3000 гектар мәйданны били. Шуларның 2500 гектары силосқа салына, калган 500 гектары бөртеккә. Бүгінгі күнде урожай 35 центнер гектары шығып бара. Зерно крахмалы якынлашкан уборкага. Бүгінгі күнде уборка зерновойлар бітті, қалды технический культура, лен масличный, конопля и силос, уборка кукуруза. Быелгы уңыш узган елгыдан 1,5 тапкырга артыграк чыга, шуңа күрә эш авыррак бара. Азнакай агрофирмасы хуҗалыклары шулай ук яшел масса әзерлиләр. 1660 гектарда арпа сугып алганнар. Уңыш гектарына 20 центнер чыга. Чәчү эшләре дә тәмамлану алдында. 7960 гектар чәчү, көзгө чәчү. Көзгө будай чәчәбез. Шуның инде 6000нан артыгы чәчелде. 1000 кал әле чәчәсе бар гына чәчү дәвам итә. Бүгенге көндә 4 агрегат, 4 комплекслык эшли. Район аграрийлары быел урып җыю эшләрен 42 000 гектар мәйданда башкаралар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең күп фатирлы йортларының берсендә подвалда күгәргән турбалардан су агып ята. Әлеге күренеш бик күп фатирлы йорт өчен куркыныч икәне билгеле. Шуңа күрә дә бу йортта яшәүче әлмәтлеләр кайгыралар. Низакның шешелешен көтәләр. Сүз Алсы Әхмәтҗановага. Әлігі йортның подвалында июнь айынан бірлі су ағып ята. Йортта яшәүшілерінің әйтуінше, идарәші ұйышмаға берілген ғаризаларының шуты юқ. Әнизақның шешіліші хаман бір орында тұра. Ярдәм сұрап олар біздің телекомпанияға да мөрәжәғат еттілер. Идарәші компания подвалда су ағызыны бітірмәсә нишләргә? Совет урамының 150-ші йортында яшәүчеләр шунда сорау белән изашыга. Безнең подвалны су басканда без тынычлап яши алмыйбыз ди халык. Чыннан да подвалда күгәргән турба тишелеп ага. Өстәвенә басымы да көчсез түгел. Анастасия Зимина күп еллар әлеге йортның актив кешесе. Килеп чыккан проблемалардан ул аптырашта калган. Чөнки алар ярдәм сорап барлык инстанцияларга мөрәҗәгать итеп караган. Ярдәмгә килүче булмаган. Вот сейчас второй подъезд, здесь течет вода в течение 2 месяцев.
Менә хәзер икенче подъездда су 3 ай дәвамында ага. Бу подвал безнең әле саклану урынында булып санала. Күз алдына китерәсезме, менә шушы сазлыкка кешеләрне китереп тутырсалар. Моннан тыш күпме гариза, шакыятлар язсак та беркем дә җавап бирми. Администрациядә, департаментта беркем дә безгә ярдәм итәргә теләми. Без беркемгә дә кирәк түгел. Первое. Второе. Сколько люди не дают заявок, жалоб, никто не реагирует. Ни администрация не реагирует, ни департамент не реагирует, никто. Мы никому не нужны, мы просто никому не нужны. Подвалга җыелган су фундаментның акырлап җимерелүе белән яны икәне көн кебек ачык. Шуңа күрә дә халык борчыла. Нәфисә Мөхәммәтова 5 ел шушы адрес буенча яши. Әлеге низак килеп чыккач, ул гамәлдәге барлык чатларга яза, идарәче компанияга шалтырата. На прошлой неделе я звоню, я говорю, первый подъезд топит. Узган атнада мин идарәче оешмага шалтыраттым һәм алар безгә җавап итеп Әлмәт җылылык шелтәрләре зонасына кергәнен әйтте. Без берни дә эшли алмыйбыз диделәр. Бу мине шыгырыннан чыгарды. Ничек алай? Идарәче компания безнең йортыбыз халыкның иминлеге өчен җавап бирә. Алар йортны төзекләндерү өчен акча ала. Ә монда 3 ай эчендә күпме су аккан. Куда идет много тонн воды утекло за 3 месяца. Әңгәмәгә идарәче оешмасы мастер Илназ Хайруллин да килеп кушылды. Ул әлеге инженерлык шелтәрләрен тәртипкә салып, низагны бүген үк шишәбез дип халыкны тынычландырды. На данный момент мы с ребятами подготавливаем яму. Хәзерге вакытта без егетләр белән чокыр казыйбыз, турбаны чыгарабыз. Чокырны әзерләп бетерүгә водоканал хезмәткәрләрен чакырабыз. Алар турбаны алыштырганнан соң без янәдән йортка су җибәрәчәкбез. До выхода колодца. И все, запустим воду обратно. Эта проблема должна решиться только сейчас, да? Ну, сегодня уже решим. Мастерның сүзләренә ышансаң, бу йортта яшәүчеләр бүген үк тынычланып калачак. Ул низакның шешелеше бүген булыр дип ышандыра. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Россияны яңа яктан ачабыз. Шунда исем астындагы проектны Мәскәү югары иктисад мәктәбе гамәлгә ашыра. Уку экспедициясе кысаларында студентлар Әлмәтнең мәдәният һәм мәгариф учреждениеләре белән танышты. К примеру, мы там к физике, к естественным наукам привлекли. Ну а дальше что? И вот на этот вопрос уже отвечает лаборатория. Пожалуйста, приходите, там робототехника, программирование, 3D-моделирование, многое другое. Экспедиция студентларга Татарстанның алдынгы мәдәни һәм сәнәгать үзәкләренең берсе булган Әлмәт шәһәренең үсеш үзенчәлекләрен яхшырак аңларга мөмкинлек бирде. Кунакларның төп максаты мәдәни киңлекләрнең мәгарифкә керткән өлешен өйрәнү. Если раньше образовательная функция выполнялась... Элек белем бирү функциясе нигездә балалар бакчасы, мәктәпләр, урта һәм югары уку йортлары тарафыннан башкарылса, хәзер мәгарифтә олы компанияләр һәм мәдәни киңлекләр дә зур роль уйный. Біз Татарстанның бай тарихы, мәдәни инфраструктурасы үсеш алган төбәк булуын белеп, аны өйрәнергә килдек. Татарстан — это такой регион с богатой историей, с развитой очень культурной инфраструктурой. Вот приехали изучить кейсы существующие. Әлмәттә экспедициядә катнашучылар районның үзәкләштерелгән китапханә системасы, нефтче мәдәният сарае, җиңел канатлар урам театры, анимация мәктәбе һәм тагын 12 объект эшчәнлеге белән танышты. Нас поразило, во-первых, насколько выстроена вот система Безне беренчедән үзара тәэсир итешү системасы шаккаттырды. Бу әлбәттә шәп проектларга туарга мөмкинлек бирә. Мәсәлән, безнең тикшерүдә катнашучылар Татнефть компаниясе финанс ярдәме белән мәктәпкәчә оешмалар белән эшләгән театр турында сөйләде. Работал с дошкольными организациями, да, для того, чтобы профориентацию проводить. И вот такое вовлечение очень разных структур позволяет делать это необычно, продуктивно и с образовательной ценностью. Кунаклар төбәкнең эре мәдәни тормыш үзәкләрен тикшерүне үз бурычы дип атый. 26 сентябрьдә экспедиция Татарстандагы эшчәнлеге буенча беренче нәтиҗәләрен тәкъдим итәчәк. Линия Хәсәншина, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт Татар дәүләт драма театры үзенең 80-нче иҗат сезонын ачты. Ел актеры Дамира Кузаева һәм Зәкия Туешева исемендәге премияләр тапшыру тантанасы. Тамашачыга яңа баш режиссер һәм яшь артистларны таныштыру. Әлбәттә инде өр-яңа спектакль. Зал тутырып ачылышка килүчеләр өчен Галиҗәнәп театр күркәм программа әзерләгән иде. Буларның барысында безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Сүз Рәдифә Нугмановага. Театр очрашу урыны, театр ял итү урыны, театр ул яңалыклар ачу урыны. Әлмәт Татар дәүләт драма театрының 80-нче юбилейлы сезоны да яңалыкларны бик күп вәгъдә итә.
Яңалыкларның барысы да тамашачылар белән бәйле. Ял итү өчен яңа мәйданчыклар, һәр шәршәмбе музейда артистлар авторлыгындагы очрашулар, театрның баш режиссеры Сардар Тагировский куелышындагы иммерсив спектакль, балалар өчен әкиятләр, режиссер Гали Хөсәевның тууына 105 ел тулуга багышланган хәтер кичәсе, әлбәттә инде яңа премьералар, фестивальләр тамашачының күңелен күрер, аны агарту, яктылыкка һәм нурга илтү максатыннан эшләнә. Мен бик шат, беренчедән шуны әйтәсем килә. Бу премьера көнен мин бик озак көттем. Театр минем өчен бик бер олы бәйрәм кебек инде ул. Мин һәр вакыт театрга безнең коллегаларыбыз белән, иптәшләребез белән бергә шулай киләбез җыелып. Олы шатлык белән инде шулай каршы алабыз шушы премьера көннәрен һәм театрдан инде яңа уйлар белән, яңа шундый фикерләр белән вдохновиться итеп тим инде кайтып китәбез. Аларның уңышлары бүгенге көндә барыбызны да шатландыра. Дәрәҗәләре югары. Шуның өчен заллар һәр вакыт тулы, аларга чәчәк атуларын, шушы матур дәрәҗәле эшләренең саваплы булуларын һәм инде халыкка хезмәт итүдә армит алмышларын теләр идем. Уңышлы театр бит инде, Әлмәт театры бөтен дөньяга данлыклы, татар дөньясында данлыклы театр, әлхәмдүлилләh. Менә бу татар телен саклау, безнең традицияләрен саклый торган бер урын инде театр. Элеккелектән Әлмәт театрына яратып йөридек. Хәзер дә менә бу бер спектакльләрне уздырып җибәрәсе килми инде, киләсе килә. Менә сезонны нинди спектакль белән ачасың? Ул шулай дәвам итәләр. Театр сезонын ачу тантанасы бүләкләр тапшырудан башланды. Әлмәт районы башлыгы Тимур Догуманов ел актеры премиясын лауреатлар Фаил Сафиуллин һәм Равшан Мөхәммәтҗановка тапшырды. Зәкия Туишева исемендәге премия лауреаты итеп Рафик Таһиров игълан ителде. Дамира Куйзаева премиясе быел күп еллык хезмәте һәм театр үсешенә керткән өлеше өчен, Зөлфия Газизовага һәм иҗади активлыгы һәм профессиональлеге өчен Рифат Әхмәдиевка насыйп булды. Театрның махсус премиясе Эдуард Латыповка тапшырылды. Быелгы сезонны өр-яңа комедия ачты. Мансур Гыйләшев әсәре буенча куелган Нечкәбил спектаклен Дмитрий Огородников сәхнәләштерде. Соңгы коңгыраудан соң 20 ел үткәч очрашкан сыйныфташларның теплоходтагы маҗаралары тамашачыны көтелмәгән агымга алып китәсе башыннан ук билгеләнде. Шуңа күрә азагына кадәр уйлап та карамаган борышлары белән уйлатты да, рәхәтләнеп көлдерде дә. Хәер, моны үзеңә килеп күрү хәерле. Очрашу урыны театр. Рәдиф Нугманов, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Яшел фитнес проекты җәйге сезонын тәмамлады. Йомгаклау фестивале актив катнашучыларны җыйды һәм энергия заряды, якты хис кичерешләр һәм яңа спорт казанышлары белән итте. Саулык паркында узган чара турында тулырак алдагы минутларда. Желаю всем плодотворно, с хорошим настроением провести сегодняшний день. Фестиваль программасы бай һәм төрле иде. Катнашучылар өстәл теннисы турнирында үз көчләрен сынап карый. Йөгерү буенча тренировкада һәм стретчинг белән шөгыльләнә алды. Саф һавада узган спорт бәйрәме ритм һәм драйв өстәгән масса күләм зарядка бию юнәлешләреннән дә торды. Истәлекле мизгелләрнең берсе проектның иң актив катнашучыларын бүләкләү булды. Җиңүчеләр һәм призерлар үзләренең спорт казанышлары, сәламәт яшәү рәвешенә тугрылыклары өчен истәлекле бүләкләр алды. Я вообще всем тренерам нашим благодарна. Еремея, Камиле, у меня огромное спасибо. Лилечки наши, Камиле, всем огромное спасибо. Хорошо, что у нас есть зеленый фитнес. Зеленый фитнес — это круто. Әлмәттә Яшел фитнес проектының 2024 елгы җәйге сезоны актив күнегүләр, чаралар һәм спорт фестивальләреннән торды. Алар 11 мең ярымга якын катнашучыны җыйды һәм 80 меңгә якын кешене кылычлады. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен төрле спорт юнәлешләре һәм бию программалары тәкъдим ителде. Чын спорт һәм сәламәтлек бәйрәмнәре булган 3 эре фестивальдә сезон тарихына кереп калды.
Яшел фитнес проектының генераль иганәшчесе Татнефть компаниясе. Оның ярдәме белән масштаблы программа тормышка ашыла һәм киң аудиторияның игътибарын җәлеп итү мөмкинлеге барлыкка килә. Лина Хәсәншина, яңалыклар вакыты Луч Әлмәтсел компаниясе. Күрсәтмә күнегүләр, җәй буе ял иткән спортчылар катнашында көзге марафон, шулай ук чакырылган кунак. Карате йортында 47-нче уку сезоны ачылды. Әлбәттә, карате Киокушинның үсеш тарихы турында алдагы материалда. Видите, где нога становится? Она вообще не долетает. Остается привычка, вот сюда здесь. А голова вот здесь находится. Поэтому, чтобы этого не было, делать всегда блок двойной. Как штуки, что тейп, блок. 1978 елда хәзерге Татнефть компаниясының матди техник тәэмин итү идарәсе башлыгы Валерий Нугманов Әлмәткә карате Киокушинны алып кайтты. Оның янында зур булмаган коллектив барлыкка килә. Алар арасында Виктор Клочков та була. Ике оешма, Татнефть компаниясе һәм Сәламәт Татарстан төбәк иҗтимагый оешмасы кушылу юлы белән сәламәтлек индустриясе булдырыла. Ул вакытта 3000-гә якын кеше рухи һәм физик камиллыкка омтылу фикре белән берләшә. Оешма Татарстанның 12 шәһәрендә Киокушинның спорт клубларын берләштерә. Бүген дә халыкка сәламәт һәм файдалы тәрбия бирү төп бурыч булып тора, ди Сәламәт Татарстан Татарстан төбәк иҗтимагый оешмасы президенты Виктор Клочков. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саубулашабыз. Исән сау булыгыз.